Казакстан Республикасының Жайык шәһәре үзенең тарихын Алтын Урда чорыннан ук алып бара. Бирдә җырчы Галия Кайбицкая, артист һәм режиссер Габдулла Кәриев, композитор Нәҗип Җиһанов һәм тагын бик күп шәхесләр туган, яшәгән, иҗат иткән. Бүген Жайык шәһәрендә 230 меңнән артык кеше яши, шуларның 3600-е татарлар. Борынгы Жайык шәһәрендә гомер итүче милләттәшләребез янында хәбәрчебез Таңсылу Насыйрова да булып кайтты. Элеклектән Җайыкта Нугай, Касыйм, Казан татарлары гомер иткән. 18-нче гасыр ахырында шәһәрдә 450 сәүдәгәрдән 300 татарлар була. Бүген шәһәрдә сакланып калган татар бистәсе бар. Бистәдә Габдулла Тукай музее янында татар үзәге бинасы урнашкан. Хәзер инде без керәбез безнең татар үзәгебезгә, татар оешмасына, татар гаиләсенә. Шундый матур җирләребез инде күрерсез. Бездә бит бар китапхана. Монда гел генә татар телендә китаплар. Менә карагыз әле. Нинди китаплар. Менә инде өстендә тора бик күп китаплар җыештырмадык, өлгермәдек әле. Бит бездә Казаннан җибәреп торалар шул литератураларны, балалар өчен, олы кешеләр өчен китаплар инде. Китапханәдән кала биредә тагын бик күп берләшмәләр эшли. Шуларның берсе Аккалфак татар хатын-кызлары оешмасы. Аларга нибары 6-7 ай, ә кылган гамәлләренә карасаң, зур өметләр уята. Бергә йырлыйбыз монда, бергә бейбез. Алар татар телен суббота көне өйрәнәләр. Без инде менә четверг көне бәйлибез. Йырлыйбыз, чәй ичәбез. Монда килгәч борын бергә заводта эшләгән кызлар тап булды. Бәрбез хәзер инде пенсионерларбыз. Шулай итеп, кире, как будто бы назад вот молодость вернулась. Татар үзәгендә ялкын ансамбле дә бар. Алар менә инде 25 ел иҗат итәләр. Иң мөһиме без ирәндек җырларга татарча. Менә ялкын 1989 елда башланды. Алар әлбәттә без сразу сөйләмәдек татарча, сразу җырламадык. Без йөрдек аралашып. Мәдәни үзәккә яшьләр дә килә. Монда татар теле дәресләре алып барыла, балаларны милли рухта тәрбиялиләр. Шулай ук татар үзәге дуслык йортында да эшли. Биредә милләттәшләребез 14 төрле милләт мәдәни үзәге белән бергә хезмәт итә, төрле чараларда катнаша. Халкыбыз шундый менә тарихны белергә, татар телен белергә, татар музыкасын, татар бийләрен, шундый без шундый яратабыз. Ушы үзәккә бәр киләләр, яшьләр, балалар да килә, өлкән кешеләр дә киләләр. Дуслык йортындагы татар үзәге бүлмәсенә килгәндә биредә күбрәк рәсми очрашулар һәм утырышлар үтә. Истәлекле хатирәләр саклана. Инде балалар төрле шөгыль белән шөгыльләнергә яраталар. Менә аның берсе шушы курчак ясау. Инде бәйләүчтә бәйлиләр. Аларны да күрербез. Ә менә Җайыкның данын тараткан бөек шәхесебез Габдулла Тукай хакында алдагы тапшыруларда җиткерербез. Шагыйрь эзләре буйлап бергә сәяхәт кылырбыз. Таңсылу Насыйрова, татарлар, Җайык шәһәре, Казакстан.